Менә бүген тагын җыелыштык инде үзебезнең оста куллар түгәрәге дип әйтсәк тә ярый инде, менә Ак калфак оешмасы әгъзалары дисәк тә, инде ветераннар дисәк тә, менә тагын бер матур гына кичәгә җыелдык. Быел бит инде 2021 ел туган тел елы дип игълан ителде, әйме? Шулай булгач, күбрәк безнең бәйрәмнәр, очрашулар, төрле кичәләр татар теленә, туган телгә, татарның гореф-гадәтләренә багышланган була. Менә бу елның беренче бәйрәме, без аны нәрсә дип атасак та була, Аллага шөкер, авылыбыз кечкенә генә булса да, бик күп итеп кош-кортлар асрыйбыз, шулай бит? Казлар, үрдәкләр, күркәләр, тавыклар барсы да бар. Инде менә аларны эшкәрттек, алар кайсыларыдыр инде очып китте, кайсылары инде безнең холодильникларга кереп утырды, суыткычларга дөресрәге инде. Ә менә канатлары калды. Бүгенге бәйрәмне без менә шуңа күрә инде май канаты дип атадык. Май канаты дип атадык. Өлкән апалар инде хәтерли торганнардыр. Алар белән нәрсә эшләргә була икәнен. Менә бүгенге безнең каз канатлары менә Муратова Зәнфирәләр йортыннан чыккан. Шуңа күрә азрак тәртип белән дә танышып китик, искә дә төшерик. Булганнарын җыеп алабыз. 10-12 штук булсын. Нык, нык ниләре, нык төплеләре менә күрәсезме? Менә шулай итеп 10-12 штук кирәк. Менә канатларны алабыз. Бер уңайга караганын 12 штук җыябыз. Шуларның өчтән бер өлешен, йонын йолкып алабыз. Менә шулай иттереп чистартабыз. Менә һәрбер канатны и бер уңай белән генә тезеп куябыз. Хәзер мин сезгә күрсәтәм аны, ничек эшләнгәнен. Канатларыгызның йоннары алынып бетсен, менә шулай. Менә. Күрәсезме? 12 штук канатны бер уңайга җыеп, менә шулай. Менә бер канатны менә шушылай итеп күрәбез. Җепне бәйлибез канатка и аннан соң урап-урап кына барабыз. Күрәсезме? Менә бик матур килеп чыга, ныкчам килеп чыга. И монда инде бәйләп куябыз менә. Монда 2 сантиметр чамасы калдырып бәйләп куябыз. Менә бер төре булды. Хәзер икенче төрен өйрәтәм мин сезгә. Менә монысы инде шахмат формасында. Менә җепне алып бәйләгәннән соң, бер канатның өстеннән, икенчесенең астыннан алып, менә шулай иттереп шахмат формалы итеп үреп барабыз. Күрәсезме, бик матур чыга төсле җепләр белән менә эшләгәндә. Менә хәзер һәрбер канатка күз җыябыз. Каш формасында килеп чыга, менә шулай. Менә. Менә тагын бер ысулы. Менә тагын бер ысулы. Нинди матур канатлар барлыкка килде. Менә Алсу бик дөрес әйтте инде. Шушы канатлар белән майлаган, каз мае белән майлаган кыймаклар, тәбикмәкләр, күз икмәкләр бик тәмле була. Без менә шулай бар җомга клубында тик ятмыйбыз инде, әйме? Атна саен чыгабыз, күңелле бәйрәмнәр үткәрәбез. Кул эшләре белән безгә Алсу һич тынгылык бирми. Аннан соң менә тагын канат бар бит әле. Монысын беләсезме? Монысы машина йөртүчеләргә бик әйбәт сер дип әйтәм. Менә пыялаларын чистартыр өчен, аның бит ярыкларына кар керә, яңгыр керә, бик йомшак, бик әйбәт дип, монысын машина йөртүчеләребез куллана безнең. Менә шулай үзебезнең гореф-гадәтләрне яңартып, кыш көне инде йортларда бик эш юк бит әйме. Менә шулай бергә-бергә шушы клубта без күңел ачып, эшләп, файдалы эш дип әйтәм инде мин моны. Кемгәдер күчтәнәч итеп тә бирергә була, шулай бит. Иң кызыгы бит әле ул чын чиста каз тәмнәре килеп тора торган канатлар белән инде аннан соң без коймаклар, тәбикмәкләр майлыйбыз.